Каналы белән берлектә Ландыш Нигъмәтҗанова конкурс игълан иткән иде. Конкурсның шарты җырчының мәхәббәт угы җырына клип төшерергә. Бәйгенең җиңүчесе дә бар. Әлеге талантлы егет белән сезне дә таныштырып үтәбез. Игътибар экраннарга. Сәлам дуслар, белгәнегезчә ТМТV каналы белән берлектә Ландыш Нигъмәтҗанова конкурс игълан иткән иде. Конкурсның кагыйдәләре гади. Ул да булса мәхәббәт угы җырына клип төшерергә һәм махсус электрон почтага җибәрергә иде. Барлык эшләрдән Ландыш Нигъмәтҗанова иң яхшыларын сайлап алды. Һәм инде без бүген сезгә җиңүче белән таныштырырга тәкъдим итәбез. Diren kağılma күңелем кылына Нишекләре түзимсың йөрәк бите сагына Елмаеп көлүең Сөйкемле бу күзең Күзә баттың туп-туры йөрәгемә сөюгың Хәзер инде үз-үземә таба алмыйм урын Мин сиңа сөйгәнем üzülüp жараттым Ягымлы карашың Чуалта уйларың Күзә баттың туп-туры йөрәгемә сөюгың Хәзер инде үз-үземә таба алмыйм урын Күзә баттың туп-туры йөрәгемә сөюгың Хәзер инде мин бит синең мәхәббәтең кылым Кал җаным күңелдә сакланып мәңгегә Гөлләрдәй сөюем әйләнегән бәйләмегә Мәхәббәтең угы хисләрдә яндырды Түзә баттың туп-туры йөрәгемә сөюгың Хәзер инде үз-үземә таба алмыйм урын Түзә баттың туп-туры йөрәгемә сөюгың Хәзер инде мин бит синең мәхәббәтең кылым Хәзер инде мин бит синең мәхәббәтең кылым Дуслар, җиңүче Вилдан белән инде Ландыш Нигъмәтҗанова күрештеләр. Алар инде сөйләшеп торалар. Бәлки бердәм иҗат җимешләре турында да сөйләшәләрдер. Анысын инде без хәзер белербез. Сәлам Ландыш, сәлам Вилдан. Сәлам, Дамир. Ничегрәк хәлләр, ничегрәк эмоциялар? Минеке шәп. Ничектер тыныч монда атмосфера, ничектер теге. Сизелми, син шатмысың? Мин бик шат. Мин дөресен генә әйткәндә көтмәгән идем, җиңермен дип. Шуңа күрә әле тигез генә ышанып бетә алмыйм. Инде хәзер без җиңүченең бүләкләрендә әйтеп узык, бәлки син сөйләп узырсың. Мин әйткәнемчә инде менә җиңүчегә әлбәттә инде диск. Сиңа диск. Ура дип кычкыр инде. Ура! Леоновский бөтеннән 5000 сертификат. Анда шундый аяк киемнәре дә бар, кайышлар, менә дигән киемнәр инде ирләр өчен бик шәп. Без үзебез дә шуннан киенәбез. Әпипә шоу программасына да безнең бит инде алар берсе концерт була.
Үзебез дә шул кибет белән элемтәгә кереп, аннан да киемнәр тектерәбез, Алла бирсә. Һәм инде шул Әпипә шоу концертына 2 билет тәкъдим итәсем килә аңа. Нинди шәһәргә барасы килсә, шул шәһәргә килә ала. Инде монда икегез дә монда булгач, сорыйсым килә, Ландыш Нигъмәтҗанова белән таныш, иҗаты белән күптәннән танышмысың? Нинди җырларын аеруча яратып тыңлыйсың? Күптәннән таныш, мин гомумән теге татар эстрадасы белән кызыксынам. Яратып тыңлаган җырларны әйтеп үтәсем килә иде. Менә әлбәттә мәхәббәт тугы клип төшерелгән җыр инде. Шулай ук Хыялым дигән җыр, бик матур клип. Миңа калса. Һәм Табасылар иде дигән җыр. Менә Менә син әйтеп уздың, бик гади икән дип, әйме? Димәк, син әле күрешер алдыннан Ландыш Нигъмәтҗанова турында башка фикер йөрткәнсеңдер. Ниндирәк фикер иде соң, менә кызык булып китте. Башка фикер йөртте дигән сүз түгел бит инде ул. Бәлки шулайдыр дип уйлыйсың бит инде. Син просто минем фикерем туры килде дип әйтергә телим. Ландыш, менә беренчедән күпме эшләр килде? Ничә эш карап уздың? бер 13 булды бугай, 12 иде. Аннары шул 5-ме, 6-сы көнне без бит 5-сенә хәтле дип сөйләшкән идек. 5 сентябрьгә хәтле. 6 сентябрьдә тагын бер клип килде. Ләкин инде без теге әйткәч, карадым мин анда мультик белән төшергәннәр. Ләкин инде без карар иттек, карадык. Шуңа күрә 3-нче, 2-нче, 1-нче урыннар билгеләнгән иде. Шуңа күрә сыңа калган кешеләргә нәрсә дип әйтәсез? Урыннарны билгеләгәндә нәрсә ягына күбрәк басым ясадыз? Кайсы яктан? Режиссураманда, белмим инде. Бөтен яктан да. Бу клип миңа калса Вилдан профессиональ клипта төшерә аладыр. Шуңа күрә ул клипны бөтенләй карап бетергә кирәк. Шуңа күрә сез дә шул ук фикердә булырсыз дип уйлыйм. Чөнки чынлап та ул мин карап утырдым, бу мәйтәм профессиональ кеше төшергәндер бу клипны. Чөнки бу телефон белән генә төшерә торган әйбер түгел. Вилдан, сценарийга килгәндә, эшкә гомумән килгәндә, бөтенләрне үзең уйлап иҗат иттеңме, яисә синең белән анда берничә баш уйлап эшләдегезме? Ну, в основном үзем уйладым инде, но теге киңәшергә барыбер кешеләр бар иде. Әти белән әнигел киңәш биреп тордылар инде, менә болай төшерсәң әйбәтрәк булыр дип. Но гомумән теге идеясын, бөтен теге режиссурасын үзем. Булай гомумән клип төшерү була бит инде студентлар арасында, нинди булса конкурсларга әзерләнү, ул яктан бәлки синең тәҗрибәң бардыр, опыт дигәндәй. Мин электән үк кызыксына идем, гомумән теге кино төшерү белән дә үзебез өчен төшерә идек. Клипларга мин менә күптән түгел генә төшерә башладым. Вот. Менә хәзер бит сез таныштыгыз, хәзер аралашасыз. Бергә инде булса бер иҗат җимеше турында уй булса да, я фикер барлыкка килмәдеме? Бәлки киләчәктә мин менә аннан именно клип төшертермен, кем белә. Бәлки берәр нинди идея булыр. Чөнки бу беренче һәм соңгы конкурс түгел. Икенче айларда да Алла бирсә, икенче җырга шундый ук планнар бар. Тагын шундый берәр конкурс ясарга әлегә уйлыйбыз. Ничегрәк ясарга, шуңа күрә катнашасы килгән кеше катнаша. Менә һәрбер әйбернең бит инде максаты бар. Максатка килгәндә, ниндирәк иде максат? Монда инде мәсәлән синең иҗатны күбрәк танытырга, яисә яшьләргә мөмкинлек бирергә, үзләрен күрсәтергә, ниндирәк иде? Гомумән башка максат булгандыр. Максат дип инде, максат бөтен яктан да максат инде. Җырны бик нык яраталар. Бик күп кеше язды, миңа җырыгызны бирегез әле, пожалуйста, я минусовкасын бирегез әле, җырлыйсым килә яңа елларда. Бик күп, бер 15ләп, 20ләп кеше. Шул җыр, менә шул идея башка килде. Минем тормыш иптәшемнең, Фәрит Таишевның, әйдә менә шундый конкурс оештырып карыйк, бәлки берәр кеше ничек булыр микән? Кызык була бит инде ул үзләренә дә. Һәм яшьләр бит инде барыбер кызыксынгач ничектер идеялар ташып тора. Һәм без дә яңа идеялар ничектер туплыйбыз. Шуңа күрә монда бөтен нәрсә дә бәйле инде. Ландыш, хәзер бәлки безнең тамашачыларның фикере барлыкка килер. Бәлки алар алдан бер-берсен белгәннәрдер дә, Ландыш үзенең танышына биргәндер дип тә уйларга мөмкин. Сез гомумән бер кайчан да очрашканыгыз булмаган дип әйтә аласыз инде.
Юк инде, әлбәттә бер кайчан да очрашкан булмады, әле генә таныштык. Ләкин нишисең инде кешегә бит инде күпме юк булай түгел, мин алай түгел дип торган сайын точно булай бу дип кеше ышанса ышана инде, ышанмаса юк, аны кешене бит ышандырып булмый. Ләкин бу конкурс инде күреп тордыгыз, бер ай элек чыккан конкурс иде, шуңа күрә все прозрачно. Вилдан, менә синең фикереңчә, ни өчен синең клип җиңеп чыкты дип уйлыйсың? Анда бит инде тагын эшләр булган. Менә Ландыш үзенең фикерен әйтте, ә синеңчә? Ландыш әйткәч инде, менә режиссуры, сценарий буенча да яхшы булган дип, димәк, дөрестән дә шулай булып чыккан инде. Но минем теге менә хыялда бар иде җиңергә. Теге конкурста катнашканда бит инде җиңәм дип катнашасың барыбер. Но теге менә мин җиңәм, точно җиңәм дип әйтә алмадым бердә. Теге бәлки өмет булды. Беренчедән шулдыр, һәм икенчедән актерлар да бик шәп уйнады. Сез ул клипны карасагыз башыннан ахырына хәтле, ул кыз миңа бик ошады. Исеме ничек? Айсылуга сәлам, молодец. Синең энең уйнады бугаймы? Вилдан. Инсаф исемле. Ул да бик молодец, бик шәп уйнадылар. Мимикларына хәтле. Ул клипны карыйсы килеп тора. Шуңа күрә без аңа беренче урын бирергә булдык. Һәм дөрес дип уйлыйм. Инде әзрәк кенә клиптан башкарак сорау бирәсем килә. Ул да булса, җыр чыга, популярлаша, аннан гына татар эстрадасында клип төшерәләр. Андый тенденцияне син дә сизгәнсеңдер инде. Бу җырга алай булар микән, яисә бу җырга клип булмыймы гомумән? Минем бер кайчан да алай эшләгәнем Юк, юк. мин син эшләгән диюем түгел. Шулай эшлиләрдер бәлки. Минемчә алай дөрес түгел. Менә мин ничек клип төшерәм. Без башта җыр яздырабыз. Без дип сөйләшәм, чөнки мин бергә тормыш иптәшем белән бергә эш итәм. Шуңа күрә без башта җырны яздырабыз, аннары без инде беләбез, ул җыр чынлап та хитмы, чынлап та яратачаклармы. Аннары клип төшерәбез һәм шул көнне, клип әзер булган көнне, яки радио версиясын башта җибәреп, ротациядән дип әйләндерергә, аннары клип төшереп, шуннан соң клип белән бергә җибәрәбез. Шулай минемчә әйбәтрәк һәм дөресрәк. Җыр инде әйләнеп беткәч клип төшерү мәгънә юк минемчә. Инде бу җыр бит инде яңа ук, менә бүген табадан төшкән җыр түгел, шуңа күрә бу җырның да клипы булды, менә. Инде без сезнең белән әңгәмәне әкрен генә тәмамларбыз дип уйлыйм. Сез минем каравымча бик шатсыз. Инде Вилдан тагын бер кат катлыйм. Алда көндә бәлки әле күрешербез дә, сезнең бергә иҗат җимешендә күрербез. Уңышлар һәм инде Ландыш синнән тагын яңа конкурслар көтәбез. Алла бирсә, рәхмәт. Вилдан хәзер монда Ландыш юк инде. Гомумән хәзер теге ялмыйча да җавап бирсәң була. Конкурста җиңүң белән син шат икәнеңне аңладык инде. Менә танышуга килгәндә беренче тапкыр күргәч ничегрәк кабул итте, ничегрәк булды ул? Юк, бик әйбәт кабул итте, мин инде әйтеп уздым. Мин күрешергә бик шат. Теге җырчыларны беренче менә Йөрәк теге дип менә телевизордан карау һәм менә чынлыкта күрү икесе ике төрле бер инде. Теге чынлыкта күргәч инде барыбер теге ничектер. Но чынлыкта күргәч инде кызыграк дип әйтәсем килә. Ландышка нинди булса да бер идея тәкъдим итәргә әзермесин? Ландыш әйдә яңа җырыңа мин сиңа клип төшерергә, сценарий яисә клип төшерергә идея бирим әле дип барырга мөмкинме син, әйтергә мөмкинме син? Әгәр дә менә идея барлыкка килә икән, әйе, әйтә алам. Инде эшеңә килгәндә, инде ул аңлыйбыз, син теге чын профессионал түгел, ләкин булмасаң да күп эшне үзең башкарып чыктың. Актерлар җыю, төшерү, менә аның турында сөйләп кит әле. Идеяны инде мин менә шул көнне кайчан Ландыш Нигъмәтҗанов урнаштырды үзенең Инстаграмында конкурс турында. Мин теге бер дә уйлап тормыйча катнашырга уйладым, чөнки менә төшерү белән кызыксына идем. Аңа кадәр дә минем әтием дә менә төшереп йөрде, туйлар, юбилейлар, анардан да килгән инде. Бабам да фотограф иде. Менә бу теге әйтик, буыннан күчеп килгән шундый бер талант дип әйтергә. Вот, сценарий инде теге сразу барлыкка килмәде. Ничәдер көн теге уйлап йөрсәң, көне буе ул наоборот барлыкка килми, теге менә онытырга кирәк. Үзеннән үзе менә шундый идеялар барлыкка килә. Актерларга килгәндә актерлар молодцы.
теге мине ярты сүздән дә аңладылар. Мин аларга менә булай эшләгез дип әйтеп тормадым һәрвакыт. Алар менә үзләре сценарийны укыйлар да, менә монда менә шын реаль тормышта мин ничегрәк эшләр идем дип дигән фикер йөртеп, менә уйнадылар ничектер. Шуңа күрә миңа җиңел булды алар белән эшләве. Вот, молодцы. Белгәнемчә син студент, гомумән башка өлкәдә белем аласың. Алдагы көндә үзеңне менә бу эш белән бәйләргә уйлыйсыңмы? Әйе. Ну, мин инде теге кызыксынып шөгыльләнгәч шул эш белән. Әлбәттә теге миңа калса ташларга кирәк түгел. Әгәр дә була икән, менә талант бар икән. Менә хәзерге мизгелдә синең экраннардан үзеңнең туганнарыңа сәлам әйтергә мөмкин. Беренче чиратта гаиләмә, әти белән әнигә, инсафка, клипта төшкән кешеләргә сәлам, барлык туганнарга, барлык менә кемнәр мине поддерживать итеп тордылар, миңа киңәш бирделәр. Әлбәттә инде әти белән әни киңәш бирәләр. Менә барсына да сәлам. Бүгенгә минем яңалыкларым тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр дип мин, Лилия Гимаддинова, сезнең белән сау булашам. Безнең белән булыгыз.